Бөтендөнья татар конгрессы Башкарма комитеты һәм Татарстанның мәдәният министрлыгы ярдәмендә чит илләрдә Сабантуй бәйрәмен оештыручылар һәм шул бәйрәмнәрнең режиссерлары өчен семинар-практикум үткәрелде Казанда. 9 илдән килгән 23 татар вәкиле 3 көн дәвамында Сабантуйларны оештыру, бизәү мәсьәләләрен Казанның төрле мәдәният оешмаларында, уку йортларында эшләүче белгечләр өйрәтте. Шулай ук милли көрәш буенча ярышларны оештыру нечкәлекләрен Бөтен Россия көрәш федерациясе рәисе Җәүдәт Минәхмәтов аңлатты. Семинарда катнашучылар Галескар Камал исемендәге Татар академия театрында булдылар. Казанның татар бистәсе комплексына һәм Булгарга бардылар. Укуның соңгы 3нче көнендә семинарда катнашучыларга тиешле сертификатлар тапшырылды. Сабантуйлар үткәрү өчен диплом алучыларга махсус сертификатларны Бөтендөнья татар конгрессы Башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров тапшырды. Посмотрите, татарский Сабантуй проходит без алкоголя. Сертификат выдан каменение манье. Мен өзім Қазаннан оқыдым мұнда мектепте, институтта. Сабантуй үткәргәйдән килгән дибәсәң, Иң зур теләгем минем. Без бергә яшик, бердән булыйк, мәрхәмәтле булыйк. Безнең Татарстаныбыз күңелләнгән, яктырган, матурайган. Чит илләрдән килгән татар активистлары, Татарстан Республикасының гуманитар оешмалары Бөтендөнья татар конгрессы белән хезмәттәшлек итәргә теләүләрен әйттеләр. Татар конгрессы җитәкчесе, Татарстанның дәүләт советы депутаты Ринат Закиров чит илләрдә татар гореф-гадәтләрен саклаучыларның сорауларына тәфсилле җаваплар бирде.